İlham kanatları yıldavurga hiç de bir şirlik tügülder. Yırlağısı yürekterdi idi, bir yelkenheledi küngülder. Hayırlı kez, dostlar, tuğandar, yer moң hüyüzüler. Bugün biz hizde iki respublikanın da Başkırstan hem Tatarstan Respublikasının tamaşasılarına hem de radyo tınlauslarına tanılı bilgirgen popüler kompozitorlar Nefise hem Rizvan Hakimov'tardın yarmın ijat kisehine sakrabız. Alda yırlanasak yırıbız Valid İlimbetip şiirine Dikinen ayırmakın. Karatır
Var büyüktüm aldan sayrak yazma şiirimi fethettim Olmadın ayırmasın Kutla salsın suğa salsın İkisinden ayırmasın Kıyas süreliydi Muhabbetimni dağılır Canım üzülürüydü Yazma şiirimi fethettim Olmadın ayrılmasın Kutla salsın suğa salsın İkimizni ayırmasın Yazma şiirimi fethettim Olmadın ayrılmasın Salsın suğa salsın İkimizni ayırmasın Salsın suğa salsın İkimizni ayırmasın Salsın suğa salsın İkimizni ayırmasın Nefise hem Rizvan Hakimovlar. Әйтелмәгән һүҙҙәр әйтелгәндән ҡәҙерлерәк була түгелме? Тик һин генә аңлай алаһың бит. Әйтмәһәм дә, әйтер һүҙемде. Рамил Сурағолов шиғырына әйтмәһин ауыр һүҙ. Был йырды беренсе булып башҡарыусы, уны халҡым йөрәгенә еткереүсе һәм йылдар буйына йырлап килеүсе, беҙҙең һәм һеҙҙең яратҡан йырсыбыҙ Фәдис Ғәниевты сәхнәгә саҡырабыҙ. Фәдис Ғәниев. Ömürlük yoldaşım Sin şeçken yıldızım Sügen yar Eйтмәсин ağır söz eйтмәкүз Yüreğin бұлайда yaralı Жырларını шаулатып жырлайсы Бірләтіп еш кетсе бар әлі Ağır söz eйтмәкүз Yüreğin бұлайда yaralı Жырларını шаулатып жырлайсы Бірләтіп еш кетсе бар әлі
Иртәсен кишендә миңа син кызганма карашның җылысын шул вакыт сөюем артуын йөрәгем белән син тоярсың әйтмә син авыр сүз әйтмә күз йөрәк бит болай да яралы жырларны шаулатып җырлыйсың гөрләтеп яшисә бар әле әйтмә син авыр сүз әйтмә күз йөрәк бит болай да яралы жырларны шаулатып җырлыйсың гөрләтеп яшисә бар әле әйтмә син авыр сүз әйтмә күз әйтмә сүз әйтмә син авыр сүз әйтмә күз Рәхмәт, достларыбыз. Алдағы жырыбызны, яңа жырларыбызның берсен тәкъдим итәсебез килә. Бу жырны 3 көн элек кенә дип әйтсәк тә инде дөрес булыр. Өр-яңа жыр сезнең игътибарыгызга бүген инде ул урысчалаштырып әйтсәк премьерасы. Шуңа күрә гафу итәрсез достлар, бер вакытта да гомергә дә кәгазь күтәреп чыкканым юк иде сәхнәгә. Шуңа күрә әзрәк кенә кыйынсынып та торам үзем. Аңларсыз дип ышанабыз. Ризван Хакимовның өр-яңа жыры әйтүебезчә Илдар Юзиев шигыренә язган жыры Бездә бәйрәм, бездә туй. Өннәр башын түбәнигә зарларны эздә куй. Киләле безнең урамга Бездә бәйрәм, бездә туй. Күреп торам йөзегездән Сездә сагыш, сездә уй. Киләле безнең өстәлгә Бездә бәйрәм, бездә туй. Күреп торам йөзегездән Сездә сагыш, сездә уй. Киләле безнең өстәлгә Бездә бәйрәм, бездә туй. Шалтыр килсен табын Өстәлләргә тездә куй. Куй әле куй кәсәләргә Бездә бәйрәм, бездә туй. Алгар моны җырлабыздан Үзәкләрне өздә куй. Кайгыларга урын бирмә Бездә бәйрәм, бездә туй. Алгар моны җырлабыздан Үзәкләрне өздә куй. Кайгыларга урын бирмә Бездә бәйрәм, бездә туй. Тыпыр-тыпыр биеп җибәр Сездә гәүдә, сездә буй. Ташла дөнья борчуларын Бездә бәйрәм, бездә туй. Син үзеңне читтә тойма Шын безнечә бездә тый. Үзебезчә җырлыйк бик Бездә бәйрәм, бездә туй. Син үзеңне читтә тойма Шын безнечә бездә тый. Үзебезчә җырлыйк грик Бездә бәйрәм, бездә туй. Үзебезчә җырлыйк грик Бездә бәйрәм, бездә туй. Бездә бәйрәм, бездә туй. Бездә бәйрәм, бездә туй.
Rizvan менән Нәфисәнең йырдарын алыс төрек илдәрендәге кардәшләребезгә ишеттереп кайтусы йырсыны хәзер сәхнәгә сакырабыз. Ул Лилия Букеева. Фәрхәт Кунаков шигырына күңелемә яз сырналган. Күңелемә яз сырналган, хистәктәме ярдарыннан, йөрәгемнән шатлыктамы, йөрәгемнән шатлыктамы, илкенгәндә һиңә табан. Йөрәгемнән шатлыктамы, йөрәгемнән шатлыктамы, илкенгәндә һиңә табан. Хыялларым бөрелгән, яфракларын яркыма. Уйдарымны туйдырма, уйдарымны туйдырма, хыял кышым кайдырма. Уйдарымны туйдырма, уйдарымны туйдырма, хыял кышым кайдырма. Yüyümen nalı sırnalgan, yüdem hıyal dingedinde. Tik şuna kapşayanım, tik şuna kapşayanım, hingedinde hingedinde. Tik şuna kapşayanım, tik şuna kapşayanım, hingedinde hingedinde. Hingedinde hingedinde. Hingedinde hingedinde. Назар Нәҗми шигырына матур була. Матур була бар йөрәге, нурдарга сумхан. Мәхәббәттән кайрылышып, йөрәккә күнһан. Яшәгән икән хайрашып, һинең генә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Яшәгән икән хайрашып, һинең генә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Матур була коштар вакыт халкындар менән. Матур була йөрәкнең ялкындар менән. Яшәгән икән бер як бөек кенә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Матур була яйлар яшел хуш исләр менән. Матур була кеше яны саф исләр менән. Үткән гомер саф исләргә бирелеп кенә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Үткән гомер саф исләргә бирелеп кенә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Үткән гомер саф исләргә бирелеп кенә. Гомер буе дигәнеңдән һәйдәр генә. Үткән гомер саф исләргә бирелеп кенә. Гомер буе
кенә гомер буе сөйгәнеңдән көелеп кенә гомер буе сөйгәнеңдән көелеп кенә Һуңлап килгән мөхәббәт Валид Илембәтов шигыре. Көздең сәскә аткан гел шикелле һуңлап килде һүлесен һөйе үткән дәртең үкенесен уйлап янәрне дә янып көйе гөлләр бүләк итеп ташлама киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама гөлләр бүләк итеп ташлама киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама Мөхәббәт язгы ташкын булып, никелмәнең герә. Минең дөньям синең косагыңда, булыр иде гүзәлрәк. Гөлләр бүләк итеп ташлама, киткәнгә талып атлыяр, көймә үккә катлама. Гөлләр бүләк итеп ташлама, киткәнгә талып көймә үккә катлама Мөхәббәтем яры килдең әле Һуң булһа һине таптым Йөрәк яныр өсөн яралган бит Унда хөрмәт ялкын яктым Гөлләр бүләк итеп ташлама Киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама Гөлләр бүләк итеп ташлама Киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама Киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама Гөлләр бүләк итеп ташлама Киткәнгә талып атлыяр көймә үккә катлама Көймә үккә катлама Көймә үккә катлама Валид Илембәтов Ризван менән Нәфисәнең иҗат байрамына ут күршебез Татарстандан да уларның иҗатташ дуслары килгән. Ә хәзер сәхнәгә бәйрәм ансамбле егетләрен сакырабыз. Солисы, популяр йырчысы Газинур Фарухшин. Yüreğimne dilgeleme yaşlı sarı sağış Tuğan yağım her şahiste ayırdı varı yazmış Avul uğramları buylap yürüye balaşağım Sağışlarga tuzalmışa aşkınıp kayttım tağın Avul uğramları buylap yürüye balaşağım
Sağışlarga tuz almışa aşkınıp ayttım dağı. Tuğan yoksuz ütken günler yürekte bitmez yaram. Günellerim susaganda jırmınan aynı balam. Avuluramları duylap yügüre balacağım. Birge üsken dus işlerini sağınıp ayttım kalın. Avuluramları duylap yügüre balacağım. Şişmeler bir saksılarım sağınıp ayttım kalın. Birinci tepi baskan jırmınglı tuğan yağın. Rahmetimi aytırga dip başkınıp aytkan çağın. Avul uramları duylap yügüre balacağım. Enkayning gamini aşklarım sağınıp ayttım dağın. Avul uramları duylap yügüre balacağım. Sağışlarga tuz almış aşkınıp ayttım dağın. Avuramları duylap yügüre balacağım. Birge üsken dus işlerini sağınıp ayttım dağın. Avuramları duylap yügüre balacağım. Enkayning gamini aşklarım sağınıp ayttım dağın. Şişmeler bir saksılarım sağınıp ayttım dağın. Sağışlarga tuz almışa aşkınıp ayttım dağın. Dostlarım, tuğanlarım, yoktaşlarım. Газинур Тарукшин. Rahmet sizge bek zo'r. Rahmet sizge dostlar. Rahmet sizge. Biz mana bugun bayram ansamblining 3 yigiti namında bizning Xaniya da yo'q, Ilgiz Zakirov da yo'q. Qaysi avriy, qaysisining babasi avriy. Shulay aytib biz baribir Rizvan bilan Nafisaning bu bugungi shodlikli kunlarına kelirga bo'ldik. Balakaygina kelsak bo'lsak da biz Rizvanning jırlarin, Rizvan bilan Nafisaning jırlarin bek yaratib jırlab yuribmiz. Bizning Tataristonda da Rizvanni, Nafisani bek ko'plar bilalar. Baribizda da bilamiz. Ularga she'r yozuvchi Ramilni da, Sho'raqulovni baribizda bilamiz. Tatar ham boshqirt xalqi. Rahmat ularga. Alдағы kunlarında da Rizvan, Nafisa şuşu ijat işenliklerini taşlamasınlar. Allah Teala ularga selametlik versin, balalarına, özlerine. Gel şulay Başkırstan tatarları bilan Tataristan tatarları do'st bo'lib yasharga yazsın. Tag'in bizning Ilgiz Zakirov, Rizvan bilan Nafisaning yaratgan jırlarin jırla g'izali deb o'tinib so'rab jiberdi. Hali Ilgizni kishagina ko'rdik biz. Rizvan o'zida Og'idil bo'yinda Rizvanlar, Sun bo'yinda o'sgan yigitlar, biz o'zimizda Og'idil, Sun bo'yinda o'sgan yigitlar. Bu jırning shoiri da Sun bo'yinda o'sgan yigit Robert Mingdolin. Jır Sun bo'yinda tuğan muңlar deb ataladi. Bu jırni biz Rizvan bilan Nafisaga bag'ishlab jırlaymiz. Gün boyunda ballar bilen min avul şasidaşam.
Alıp durgan munarımı Uzlarına ödaşam Ey sülkayım, singilkayım Yarisinde dugamın Jırlarımda, munarımda Sindagina tuğanımın Jırlarımda, munarımda Sindagina tuğanımın Kuşlarda jırlarıma kuşuma Suna küre vuruşlarım Dünün her bir kuşuna Ey sülkayım, singilkayım Yarisinde tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Gün uyanan şişmaları Şeltere üstünde Şuna kura jırsız mınsız Neydir bir günümde Ey sülkayım, singilkayım Yarisinde tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Ey sülkayım, singilkayım Yarisinde tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina tuğanımın Jırlarımda, munlarımda Sindagina Gazinur Farukşun. Ayrat Yunusov. Рәхмәт сезгә, күршеләр, дуслар, рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, ә хәзер егетләр, рәхим итегез сәхнәгә. Рәхмәт сезгә, егетләр, рәхмәт. Кадерле дуслар, композиторларны котлар өчен аларның якташлары, авылдашлары килгән. Рәхим итегез сәхнәгә, Дүртилеләр, Исмаиллар, хөрмәтле якташлар, авылдашлар, рәхим итегез. Рәхим итегез тизрәк. Котлау өчен сүз Дүртиле шәһәре һәм районы хакимияте мәдәният бүлеге мөдире Мөсифуллин Мөдәррис Гыйлем улына рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле җыр сөючеләр. Без инде бүген Ризван белән Нәфисәнең иҗат кичәсенә сөенеп килдек. Аларны без бик бәхетлеләр дип уйлыйбыз. Ни өчен дигәндә, аларның җырлары менә шундый зур сәхнәләрдән башлап, авыл урамнарына, авыл өйләренә, авыл яланнарына дигән күк инде үтеп кирип, халык үзе җырлагач, аларга бу зур баһадыр инде. Шуңа күрә бүген сүз кичәсе түгел, җыр кичәсе инде. Мин сүзем азагында аларга яңадан яңа уңышлар, яңадан яңа җырлар, бетмәс төкәнмәс илһам,
сәламәтлек, гаилә бәхете теләп, менә шу бәләкәй бүләкне аларга Дүртөйле халкы исеменнән бирергә рөхсәт итегез. Рәхмәт, дуслар. Котлау өчен сүз Башкортстанның 50 еллыгы исемендәге колхозның рәисе Закиров Флюс Зәки улына бирелә. Аллага шөкер, колхозлар кире кайта башлады. Hürmetli avuldaşlarımız Rizvan hem Nefise. Dürtili rayonu Başkırstan'ın 50 yıllık isimde kolxozunun kolxozçaları, barlık avuldaşlar, bugünkü icadi kişagizde sizge zor uңышlar, baxıt, şatlık dileler. Bu kişede katnaşu bizning için zor gururluk. Sangat ülkesinde yağlagan büyüklükler sizni İsmail avuldaşları itip kine tugel, Respublika, Россия күләмендә танылган, тип кирә торган туган якның бөеклеген, матурлыгын танырга өйрәткән, ана кешегә, хатын-кызга мәхәббәт тәрбияләгән, чын халык арасында чыккан бөек сахна эшчеләре итеп беләбез. Якты йолдыз кебек балкыйсыз сез тормыш юлларыбыз күгендә иң кадерле кешеләр булып торасыз күңел түрендә. Без телибез яшәү дәрте taşlamasın sizni ömürge, sağ selamet bulup, bakıt bilen, icat itigisiz gül birge. Hürmetli iptaşlar, bugün günde dünya büyük ağır benzin de yok. Avulga kaytkaç, tuzan tuzdırıp maşina bilen yürümesi için kolxozçular, avuldaşlar onlarga kichkina bulak bir şoptar ot bulak iterge takdim ettiler. Ruhsat ettiğiniz onu da bugün tapşırırga. Mınası ürünleri Şuşu şoptar ot bilen Rizvan allaqaya uzıp şabıp gitmez için şunun dokumentlerin Nefise'ye veririz. Rahmet avuldaşlar. Zor rahmet. Nefise Rizvan şunda meni de koytkanda otqa oturtib yürütürsüz әлі. Eye. Bundan 18 yıl elek, oppak kıdıkay, Üdünen de zor bayanın küterip, Üfü Muzika Pedagogik Училищеһын tamamlagandan hun İsmail avuluna yer okutusu bulup işke koyta. Hem Dürtildägi muzika mektebining filialын İsmailda asıp yiberip, balalarda bayanda oynarga üretə başlay. Kündüzlerin balalar okutha. Kesterin ul avul yaşları menen birge yanı yırдар ireneler, türlü kiseler uzgaralar. Buna şunda elektrirdile indi Nefise bizning Rizvandı. Buna 18 yıl boyuna ular iki kız üstirdiler, birgelep ijat ettiler. Yırım menen birge yandım, birge küldüm, ilanım. Hayım bulmaha dostardı, yırım menen haylanım tey, kompozitör Nefise Hakimova. Garmonlar oynay bilsen, Moңlı jыр suzar idin, Moңsuzlarga moңlar bir jırlap uzar idin. Moңsuzlarga moңlar bir jırlap uzar idin. Garmonlar oynay bilsen, dillerini basar idin, yaşaklarını ismi
yasar idim. Garmonlar oynay bilsem, oynap sızdırır idim. Biyuşilerimin tabanı utday kızdırır idim. Biyuşilerimin tabanı utday kızdırır idim. Nafisa hem Rizvan Hakimовтар белән минең үземнең дуслык бик күп елдар буена дәвам итә. Без яшь вакытта Башкорт дәүләт университетында бер курста укынык, бергә кайнашып, гөрләшеп яшәнек. Бына улар композитор булып киттеләр, мин артист булып киттем. Бына шул замандарда бирле без берничә җырлар иҗат иттек, мин хүзләрен яздым. Ризван белән Нәфисәгә багышланган бер шигырымды тәкъдим итмәкче булдым. Безнең иске дуслык хөрмәтенә. Йырлы шишмә буйдарында ике былбыл табышкан. Ике былбыл табышкан да моңдар моңга кавышкан. Хайрар коштарның гөрләшеп, уялар корган сагы. Күңелдәренең йыр-моңга тулышып торган сагы. Сәхнәләлә, тормыштала бергә улар, гел бергә, йырдар бергә, моңдар бергә, шулай булһын гомергә. Şeşek bulup üstüm, üzüp olsun yine üzüp ol. Tek kaldırma yollar tuzanında, yüreğime suyu itip sal. Sevip oturmuş yazından, Madrin güzel sofrını. min senin şaplığın bäxetin, üzgânım üstün mine. Oturmuş yazından, Madrin güzel sofrını. min senin şaplığın bäxetin, üzgânım üstün mine. Urab etme indi meni canım, şiddiyatlar kuluna taşlama. Bäxet için keldik bu dünyaga, ömür yazın yana başlana. Min sen yok oturmuş yazının, Madrin güzel sofrını. min senin şatlığın bäxetin, üzgânım üstün mine. Min sen yok oturmuş yazının, Madrin güzel sofrını. min senin şatlığın bäxetin, üzgânım üstün mine.
Sitmesem milyar etmesem Yalnızım nokta yandırma Kaynar kullarında ölermen min Kırallarga zinhar kaldırma Sen oturmuş yazını Батырың güzel saf gülüm Senin şatlığın bәхеттен Izgarlısın yine Bolonlarda canım şeşekler kut Saylananlar elbet saylasın Başkalarını üstten tut sonundan Bu kömürlük dolup olmasın Bizden oturmuş yazının Ең батырың güzel saf gülüm Senin şatlığın bәхеттен Izgarlısın yine Sevip oturmuş yazının Ең батырың güzel saf gülüm Senin şatlığın bәхеттен Izgarlısın yine Sevip oturmuş yazının Ең батырың güzel saf gülüm Senin şatlığın bәхеттен Izgarlısın yine Izgarlısın yine Izgarlısın yine Nafisa hem Rizvan Hakimovlar. Ишетәһегезме, дуслар? Таныш моң агыла. Йөрәкләрдән сыккан һагышы. Нәфисә һәм Ризван йырдарында халкым йөрәгенең кагышы. Кадерле дуслар, бүгенге йырмың кисәһендә Ризвандың һәрбер татар, башкорт яшәгән Йорт тәдрәһен шакып ингән һәм унда өлкәне һәм кескенәһе тарафыннан яратып кабул ителеп, яратып йырланган, хатта сит илдә яшәүсе милләттәшләребез тарафыннан да үз итеп кабул ителгән Рамил Сурагылов үзләренә язылган моңдар кайтсын авылга йырын йырламаһак, кисәбез тулы булмас кебек. Ә хәзер сәхнәгә ошо йырды беренче тапкыр тыңлаусыларга yetkirүсе, уны йылдар буена халкым йөрәгенә yetkirүсе, яраткан йырсыбыз Айдар Галимовты сакрабыз. Рәхим ит, Айдар. Avıl kişi tosmalardan yağıla yatmınlar Nindi monsu allayindi Dersiz kalgan garmınlar Ey tağım faydasın Mın faydasın ey duram Kavga gıyri hem garmınlı Yeşilgimini sağınam Ey dağım faydasın Mın faydasın ey duram Allah gıyri hem garmınlı Yeşilgimini sağınam Avıl kişi miksan olsu Künelin duşnik şolay Düydüründe kalyan garman Mın sağına kızar yılay Ey dağım faydasın Mın faydasın ey duran Allah gıyri hem
yaşligimni sog'inam. Ey tog'im, qayrasingmi, min qayrasin ey to'ram. Allah yürü hem darmınlı yaşligimni sog'inam. Yaşı yürekler darmanımınğa sussan, Süyüp oluplar qaytsın ağlama yamadan. Ey bağım qayrasınmı, min qayrasın ey to'ram. Ağlaq yürüp hem qarmınlı yaşligimni sog'inam. Ey tağım, qayrasınmı, min qayrasın ey to'ram. Ağlaq yürüp hem qarmınlı yaşligimni sog'inam. Ağlaq yürüp hem qarmınlı yaşligimni sog'inam. Ağlaq yürüp hem qarmınlı yaşligimni sog'inam. Yaşligimni sog'inam. Bayram bilan qadrli do'stlar, bayram bilan sizni. Shunlabda bizning yaratgan kompozitorlarimizning bugun bayrami ekan, ol albatta bizning da bayram. Birinchi jiratda shunlabda balki jirchilarning bayramidir. Rahmat. Rahmat har bir kishining, har bir jirchining mana yo'l ko'rsatuvchi kishilari bo'ladir. Xalqqa chiqaruvchi kishilari ham jirlari bo'ladir. Mana men birda qo'rqmasdan, bir kimdan qo'rqmashin ko'ngildan ayta olam. Necha yildan so'ng, 5 yildan so'ng aytasam kela, mana shu sahnadan yaratgan tomoshachilar oldinda meni ulu yo'lga chiqaruvchi, putyovka beruvchi san'at, zo'r san'atga mana shu yaratgan kompozitorlarim, shu kishilar ham ularning jirlari bizga qanot qo'yishi, sizning bilan bizni tanishtiruvchi, uchrashtiruvchi kishilar, bizga dard beruvchi, sizga dard beruvchi ularning jirlari. Qadrlisizdir, shunlabda әлі qo'yshaq ko'rsatib qo'yalar televizorlar. O'sha avul o'ramlarida men yurayim. Motorgina bir shuba kiyib olganman endi men. O'zimning de yaşaqlar endi. Шуңа да инде хәзер ул вакытта бәлки иртәрәк тә булгандыр бу җырларга. Шулай да бүген килеп инде чын мәгънәсендә җырларга буладыр. Шул вакытларга бер әйләнеп кайтсам, әгәр дә кире әйләнеп кайтсам, мин теләр идем, менә шушы кешеләр белән язмыш мине очраштырсын иде һәм киләчәктә дә шулай бергә булырга булсын иде дип әйтер идем. Әлбәттә, бераз моңсу, шулай да киләчәктә әле безнең тагын да җырлыйсы җырлар булыр дип өметләнәсе килә. Киләчәктә без сезгә бергәләшеп ала берсә тагын да матур җырлар җиткерә алырбыз дип өметләндерәсе килә. Хөрмәтле дуслар, хәзер башкарачак җырны мин чын күңелемнән Ризван абый белән Нәфисә апаның авылдашлары, туганнары, райондашлары, минем бик нык ихтирам иткән Дүртиле районы хезмәткәрләре, туганнары, эшчеләренә сәлам итеп тапшырыр идем. Беренчедән, инде икенчедән тагын бер ягы бар, тагын бер символик ягы бар. Бу җырның авторы минем якташым, Мияка районы егете Фәргат Кунафин, шигыре Ризван Хакимов музыкасы. Мияка районында туып үскән егет сүзләрен язган, Дүртиле районында туып үскән егет музыкасын язган, җырлый мин даны, мин Мияка егете һәм шул ук вакытта Дүртиле районын бик яраткан кеше, ышаныгыз чынлап. Тагын җырлап үтәм. Başına her yarsı taşı,
Yuxuların bölüp kızlarının Gümüş tüllü garmınlarına Uşa edip süyü jırların Ey tuğan yak tuğan yak El jırlardan turgan yak Ey tuğan yak tuğan yak El jırlardan turgan yak Eli bağlı idi sandıgaçlar Aşık bulup bizning jırlarga Mingi hisler dertlendirdi iken Onlandırıp garmon oynarga Ey tuğan yak tuğan yak Onlandıra turgan yak Ey tuğan yak tuğan yak Onlandıra turgan yak Şol mənlərgə yarsıb tağın qaytın Hit qaydasın qarmın sandıgaş Yülərləndən deyib oylamağız Ağın jırlab ötən sağıngaş Ey tuğan yak tuğan yak Sağındıra turgan yak Ey tuğan yak tuğan yak Sağındıra turgan yak Tuğan yak tuğan yak Sağındıra turgan yak Ey tuğan yak tuğan yak Muңlandıra turgan yak Sağındıra turgan yak El jırlardan turgan yak Ey tuğan yak Зор рахмат достарым, зор рахмат, Нұртелилер, рахмат сізге. Шынлап та мен сізні бик нык ихтирам итәм. Мына әле чәчәк биргән, мына күпме тамашачылар белән таныштык, күпме яңа дусларыбыз бар. Шундый кызыклы хәлләр дә була. Мына әле чәчәк биргән бер ханым, аның исеме Зилә, фамилиясе Галимова. Зилә Галимова, рахмат сезгә. Менә инде бу яктан чыккан кыз, сез бәлки күпләрегез белмисездер, ул Резван Хакимов белән Нәфисә Хакимоваларның бәләкәй кызлары. Менә сиңа кирәк булса, ул инде бәләкәй кыз түгел икән. Рәхмәт туганкаем, рәхмәт сезгә. Хөрмәтле дусларым, бүген минем белән бергә һәр вакыттагыча үземнең иҗади дусларым, Аллага шөкер, әлдә алар бар, егетләрем, кызларым, сезгә яхшы таныш булган, зур сәхнәгә беренче адымнарымны бергә атлаган егетләрнең берсе баянда Салават Ахмадуллин. Салават Ахмадуллин. Синтезаторда республикабызның бик талантлы егетләрнең берсе, Башкортстанның атказанган мәдәният эшлеклесе Фәнил Арслангулов. Фәнил Арслангулов. Һәм тагын бер яшь егетебез, менә шушы форсаттан файдаланып, дусларым, чын күңелемнән үзебезнең март аенда үтәчәк концертларыбызга чакырасыбыз килә. Менә шушы егетләрем, кызларым белән, менә шул концертларда сез яңа егетебезне яңача сезгә таныштырабыз. Гитарада Тахир Асылгәрәй. Тахир. Концертлар турында ни өчен әйттем, дусларым, ул концертлар җылы бирсен минем җырым дип аталачак. Без бәхетле булырбыз. Мин генә түгел, әлбәттә, шушы җырны иҗат иткән авторлары, әгәр дә бу җыр белән, башка җырлар белән сезгә җылы бирә алсак, дәрт өсти алсак бүгенге тормышыгызга. Әлбәттә, мин монда аның сүзләренең авторы Рамил Чурагуловны да әйтер идем. Бу җырны гына түгел, бик күп искиткеч җырларның авторы. Үзенең үткен каләме белән кешеләрнең йөрәкләренә, күңелләренә үтеп керә белә торган егетебез бар, Аллага шөкер. Рамил Чурагулов, ул бүген залда булырга тиеш. Дусларым, чын күңелдән кул чапсак иде. Рамил Чурагулов. Рамил Чурагулов.
Рамил Шурагулов шигыры, Резван Хакимов музыкасы, жылы берсін менім жырым. Sizlərdə жылы берсін минем жырым. Дус һәм иптәш ялгызларга булсын иде минем жырым. Канатсызга канат куйсын минем жырым. Гашыкларны йолдызларга алып менсин минем жырым. Канатсызга канат куйсын минем жырым. Гашыкларны йолдызларга алып менсин минем жырым. Дип йөргән җан дусларым бер көн сатса, авыр чакта минем җырым дусың булыр. Сөйгән ярым йөрәгенә бозлар салса, йөрәк бозын Эрдердәй табармын жыр. Ömür yolda daşkanға жырын тапсын хаклык юлын. Takdirlerden kurtarılır, ilahi güç bulsun jırım. Yollarında alınğanға her şoksuzan yerden bulur. Ölümlerden kurtarılır, bir yudum su bulsun jırım. Yollarında alınğanға her şoksuzan yerden bular, ölümlerden kurtarılır. Bir yudum su bulsun jırım. Ölümlerden kurtarılır. Bir yudum su bulsun jırım. Ölümlerden kurtarılır. Bir yudum su bulsun jırım. Bir yudum su bulsun jırım. Андай жылырақ екенсіздер. Не үшін дегенде, шушы күндерде біз спорт сарайында концертлар береміз, анда былай жоқ жылы түгіл. Шуңа көрә дә қалынырақ келген едік. Шынлап. Филармония сәхнәсе һәм филармония заллары һәр вакыт шундый жылы булсын, һәр вакыт жылы матур сүзләр, жылы матур моңнар яңгырап торсын иде. Һәм жылы матур карашлар булсын иде сәхнәгә. Хөрмәтле дусларым, хәзер башкарачак җырыбыз, әлбәттә, шулай ук сезгә яхшы таныш җырлар, кайчандыр, әлбәттә, шулай ук безне зур сәхнәгә алып чыгучы җырларның берсе, шулай ук Рамил Шурагулов шигыре, әлбәттә, Резван абыйның җыры. Бу җырга тагын бер рәхмәтебез бик зур. Монсы инде Оренбург шәһәрендә булды. Оренбург шәһәрендә нишләптер ул читтә калгандырмы, Татарстаннан да читтә, Башкортстаннан да читтә. Анда безне бары тик шушы җыр белән генә беләләр икән. Шуңа күрә дә һәр бер концертта бу җырны берничә тапкыр сорап җырлаттырдылар. Башка җырларны бөтенләй ишеткәннәр булмаган. Рәхмәт бу җырга, әлбәттә, авторларга. Әйтегезче, ромашкалар.
başka komşularım Süyeme süymeme deyip yarım Ey çeşke dürüsüm eydindi Yuvansın yüreğim hem canım Yaratana yaratamayma Ey tegişşira başkalar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Yaşlığım sizdirmey utabip Mehadet barına şanan Yüreğimin kaşan ol gelir deyip Yaratana yaratamayma Eydi şıra maşkalar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Eytme yol hıyalı ramaşka Işanıp yürüden işara Ümidim diksimde olyan Yürekte kaldırma gül yara Yaratana yaratamayma Ey tegişşira başkalar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Aşkıma sin yaratır deyip Cevap biremin ağlar Aşkıma sin yaratır Aşkıma sin yaratır Tegişşi ramaşkalar Шығышыбызны тамамлап, достарым, иң яраткан жырларыбыз достарым деп юкка гына әйтмәйбез, чын күңелдән әйтәбез, дусларга багышланган җыр. Бу җыр һәрберегезнең өенә, һәрберегезнең күңеленә күптән кергәндер дип ышанасы килә. Һәм тагын бер тапкыр, дусларым, сезгә багышлап, аның авторлары исеменнән дә багышлап, әлбәттә, уртаклаш кешенең кайгысын. Yüzüm her şap koyaşı disizde Bilmisiz köngülden ibarım Dostlarga taban min jılısız Başımdan aşsa da öz kaygım Bir dilim ikimekine ikide Gülüşler dostlarың bulsun ol Kaygılar şatlıklar kilgende Көз еткен жан достар болсын ол Бір тілім екі мәкіні екіге Бөлештір достарың болсын ол Қайғылар шатлықлар келгенде Көз еткен жан достар болсын ол
Bulutlar артына кірсе де, құяш еш жоғалтмай жылысын. Үз қайғын тауқатлым болса да, өз етем кішінің қайғысын. Бір тілім екі мәкіні екіге, Күліштер достыларың болсын ол, Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Бір тілім екі мәкіні екіге, Күліштер достыларың болсын ол, Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Қайғылар гүл сұраты ермелер, Өзлерден даммасын қанлы яш. Өз етсен кішінің қасіретін, Сен аның қайғысын ортақылаш. Бір тілім екі мәкіні екіге, Күліштер достыларың болсын ол, Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Бір тілім екі мәкіні екіге, Күліштер достыларың болсын ол, Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Бір тілім екі мәкіні екіге, Күліштер достыларың болсын ол, Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Қайғылар шатлықлар келгенде, Көз еткен жан достлар болсын ол. Көз еткен жан достлар болсын ол. Айдар Ғалимов. Әлі ерлай алу лептәштер. Пенсияға тіклім бек оҙақ алуға. 15 минутқа тәнәфіс. Кисәбез дауам итә. Қунақтар бит күп килгән. Сәхнәбездә яр саллылар, күстәнәс йырдар менән. Композиторларның иҗат дуслары яр саллынан йырсы Найла Латыпова һәм композитор Ринат Губайдуллин. Рәхим итегез, дуслар, сәхнәгә. Yattım inasin kala, havalının yeşil şiremin sağına her bir bala. Yok gitmemem, hiç gitmemem, min sinden ağıl kayın. Payınlı jil kapkalı, gaziz tuğan yakayın. Yok gitmemem, hiç gitmemem, min sinden ağıl kayın. Payınlı jil kapkalı, gaziz tuğan yakayın. Nurday yalı yüzle avladanına kızlar, uşak yanında kişileri maturda uyanlar. Yok gitmemem, hiç gitmemem, min sinden ağıl kayın.
Газиз туған яқайым. Юк кетмеймін, еш кетмеймін, мен сенен ауылқайым. Аққайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқайым. Yaşıl şiremin payda. Yok gitmeymen, hiç gitmeymen, men senden ağılqayım. Аққайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқайым. Yok gitmeymen, hiç gitmeymen, men senden ağылqайым. Аққайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқайым. Аққайынлы жел қақпалы, ғазиз туған яқайым. Ғазиз туған яқайым. Хайырлы кеш, хөрмәтле дуслар, исәнмесез? Сез әле генә Ризван Хакимовның Рамил Шурагулов сүзләренә язылган «Китмимен, авылкайым» исемле җырын тыңладыгыз. Хәзер Ризван Хакимовның Якуб кылмый сүзләренә язылган «Теләгем» исемле җырын Ринат Губайдуллин белән бергәләп башкарырбыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Turmuşqa yem berip günə Zifat qoyun kebib günə Turmuşqa yem berip günə Zifat qoyun kebib günə Turmuşqa yem berip günə Кебек миңа Шул яштай көлеп кенә Яшә җылы биреп кенә Шул яштай көлеп кенә Яшә җылы биреп кенә Шул яштай көлеп кенә Яшә җылы биреп кенә Seni kimler idi Yazgı günlerde seni Nurlu jırda yaşaydı Durmuş sayan bir güne Nurlu jırda yaşaydı Durmuş sayan bir güne Nurlu jırda yaşaydı Durmuş sayan bir güne Мұңлы жырда яшау жерде Тұрмышқа ян берекені Яша жылы берекені Зур бәйрәм белән сезне, кадерле дуслар, туганнар. Менә без Чаллыдан килдек. Әле без Ризван һәм Нәфисә белән инде 10 елга якын вакыт үтте инде, менә шулай инде безнең дуслашып өлгергән. Орага инде аларның җырларын
Мин уйламаганым Уфада бу кадәр җырлыйлардыр дип шалда. Бик күп җырлыйлар. Ничектер көнчелек сыйфатларда килеп чыга. Бездә шалда күбрәк җырлыйлар сымак иде. Уфада да җырлыйлар икән дип уйлап куйдым инде. Ачыламагыз. Чыннан да Менде менә моңнар кайсын авылга дигән җыр язылганга инде хәзер ничә еллар үтте. Һаман да менә беренче Ризван килеп, шаллыга шушы җырын баянда үзе уйнап җырлап күрсәткәч, шаккатып торган идем. Бигрәк матур яза икән җырларны, әле мин җыр яза белмим икән аның каршында дип уйлап куйган идем. Менә инде ничә еллар үтте. Вакыт шулай дәвам итә. Әле менә без шалдан килдем, дидем инде. Безнең КамАЗга да инде менә һәр декабрьдә 25 еллыгын билгеләп үттек. Менә Ризван белән Нәфисәгә бер генә теләгем иҗат чишмәләре бер кашанда саекмасын, шулай дус, тату тормыш юлын, иҗат юлын һәм шулай тормыш юлын шулай дәвам итсеннәр. Әле аларның иң матур язасы җырлары алда әле диясе килә. Һәр кемне урыс әйтә бит лебединый песня дип. Аккыш җырлары әле язылмагандыр уйлыйсым килә. Әле моңарчы язган җырлар никадәр матур булса, алда язасак җырлары тагын да матуррак булыр сымак тоела. Һәм шулай булыр да дигән өмет белән киләчәктә яшәрбез. Ризван чыга әле достым. Чык, нишләп анда гына торасың? Чык әле, чык. Нәфисә чыкса да ярый. Башта иратка да шалар бит инде безнең мөселмандашлар бит иптәшләр. Безнең ат төшкән китабыбыз бар. КамАЗга менә 25 ел тулды. Медалын да чыгарган булдылар шунда. Ат башка да булмаса да инде мин тагын бик зур сәгать бар. Ансын сәхнәгә чыгып бермәдем инде булай. Теге җырларга чыккач. Ризван якын итеп кабул итеп ал. Әйме, безнең истәлекне. Без иҗат кешеләре бер-беребезне җыр бүләк итсәк, безнең өчен шуннан да зур бүләк юк бит инде. Инде монда кадәр килеп җиткәч, үземнең бер җырымны бүләк итеп сезгә дә һәм шулай ук тамашачыларга да бер җырымны бүләк итеп китәрмен. Тегендә чыгып тыңласаң да ярый, монда басып тыңласаң да ярый. Бу җырны әниләргә багышлап яздым. Менә һәр кыш җиткәч шәһәрдә әниләр күп, әбиләр күбәйде. Аларга багышлап яздым. Алар безнең газиз әниләребез, авылдан кыш чыгарга килгән әниләребез. Һәм бу җырым да минем атала күчмә кышлар дип Наилә Абдуллина сүзләренә яздым. Күзләр җитте, яман су, күчмә кышлар китегер яка. Тинчегем тини, сагышмам тини, әбиләр дә килде кунакка. Тинчегем тини, сагышмам тини, әниләр дә килде кунакка. Баш юкларда
Күшмә құшлар халәренә Қалулары әлшіндер Кешірегіз бізді әмилер Күшмә құшлар халәренә Қалулары әлшіндер Кешірегіз бізді әмилер Бик зур рәхмәт. Композитор Ринат Гыбайдуллин. Тик аклыкты, тик паклыкты гына уйдарыма алам күңелгә. Сылтыр-сылтыр тулы силәгемдән һавым түгел, ярым түгел әтип, сәхнәгә композитордың йырдарын йырларга сыгырга ашкынып тора, яшь җырчыбыз Флүрә Мустафина. Әлфия Кырымгужина шигыренә Ризван Хакимов язган җыр «Керфегемне яшьләр тибрәндерде». Керфегемне яшьләр тибрәндерде, сагышларга чумып көткәндә үзем булдым гарур, эндәшмәдем, яннарымнан үтеп киткәндә үзем булдым гарур, эндәшмәдем, яннарымнан үтеп киткәндә юк üzülüp синең күзгә bakmam, ләйсән назын сибеп килмәсәң, актын буйып күзен ачкан мәлдә, якты көнем булып көлмәсәң, актын буйып күзен ачкан мәлдә, якты көнем булып көлмәсәң. Килсин миңа язгы иртәләрдә, таң шәфәгы булып янылсам, чишмәдәй саф якты хисләремә, изге моңнар өсти алсам, чишмәдәй саф якты хисләремә, изге моңнар өсти алсам. Килсин миңа әгәр янылсам, изге моңнар өсти алсам. Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Мин шулай ук Нәфисә Хакимова язган җырларны да йөрәгемә, күңелемә якын итеп алдым һәм яратып башкарам. Валид Илембәтов шигыренә Нәфисә Хакимова язган җыр
яшьлек белән хушлашу. Мәхәббәтем кала йөрәгә яура, йөрәккәем һаман янарма. Яшьлек үтеп бара, күңелләрдә яра, гомерлеккә шулай калырмы? Яшьлек үтеп бара, күңелләрдә яра, гомерлеккә шулай калырмы? Өмет сүнми һаман, әле көтеп алам, сандугачлар кайтар чакларны. Тик моңнары башка, мине сагыш баса, йөрәк ничек сөйсен ятларны. Тик моңнары башка, мине сагыш баса, йөрәк ничек сөйсен ятларны. Мәхәббәтем кала йөрәгә яура, хыялларны язмыш үзгәртте. Үтәлмичә калган вәгъдәләр ялган, шуларны төзә үзәкне. Үтәлмичә калган вәгъдәләр ялган, шуларны төзә үзәкне. Шуларны үзәкне. Флюра Мустафина. Зур рәхмәт. Римма Кусимова шигыренә Ризван Хакимов язган җыр «Ачуланма, әнкәй». Маңгайымда орта
Жырлар язмыйсың бейік хатларға, сенің үшін ең мұңлы жырлар йөрәгемдә минем саклана. Синең өчен ең мұңлы жырлар йөрәгемдә минем саклана. Йөрәгемдә минем саклана. Ачуланма, әнкәй, ачуланма. Федора Мустафина. Популяр композиторлардың әсәрләрен Башкортстанда, Татарстанда гына түгел, Урта Азияла башкорттар, татардар яшәгән төбәкләрдә дә бик яратып тыңлайдар, яратып башкаралар. Урта Азия татарларының танылган җырчысы, Татар йыры 89 конкурсы лауреаты Яскар Габдинов. Артындағы миләшләр аңлағандай теләкне шақыралар бушатырға сағыш тулы йөрәкне. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан төгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан төгелә күз яшьләрем. Авыр булган минутларда сорап киләм киңәшләр, әйтегезче сагышларны ничек басыйм миләшләр. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан төгелә күз яшьләрем. Миләшләрем тибрәләләр әкрен искән җилләргә, сагышларым бетәр бәрем кайтсаң туган җирләргә. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан төгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, миләшләрем, сез минем сердәшләрем, йөрәктәге сагышлардан төгелә күз яшьләрем.
yaşlarım Tөгеле көз yaşlarım Tөгеле көз yaşlarım Рахмат дусларым. Менә мин берничә сүз әйтеп үтмәкче булам, кадерле дусларым. Без Ташкент шәһәрендә яшибез. Без бик күпләр, Урта Азияда бик күп татар башкорт халкы яши. Менә монда килеп, кадерле дуслар, сезгә аларның зур сәламнәрен тапшырмакчы булам. Һәм Ризван, Нәфисә, сезгә дә ярты миллионга якын татар башкорт халкы сезгә чын күңелегездән рәхмәт әйтәләр. Кабул итеп алыгыз. Кадерле дуслар, менә Ризван Хаким белән Нәфисә Хакимның җырлары бик күп. Мин берничә җырны әзерләп алып килгән идем. Күрәм, миннән дә матуррак җырлаган җырчыларыбыз, аларның һәммәсен дә җырладылар да беттеләр. Ризван туган, мин әйтәм, нишлим инде хәзер? Яра шунда, бер нәрсә җырларсың инде, диде дә куйды. Шуның өчен миләшләрем дигән җырны җырладым. Ә хәзер, кадерле дуслар, шушы сәхнәдә чыгуымнан файдаланып, мин үзебезнең татар башкорт халкына дип язылган, читтә яшәгән татар башкорт халкына дип язылган бер җырны җырламакчы булам. Ул җырны Роза Сахаутдинова, Радик Хакимянов сүзләренә язган җыр. Мин аны үзем генә җырлыйм. Баянсыз, нисез. Бу читтә яшәгән татар халкына ниндидер туган илләренә чакыру булып ишетелер дип исәплим. Аны мин Ташкентта да җырладым. Татар халкына күзләреннән яшьләр агып утырды. Рәхим итегез сезнең өчен. Җыр язмышлар шулай йөртә. Киткән кошлар бары да кайтмый. Кышлар бары да кайтмый. Авыр микән юллары.
yazmış mı şulay yürüde yırak yırak seferde bor kuşlarına nasip olsun tuğan jirde yeşergen bor kuşlarına nasip olsun tuğan jirde yeşergen tuğan jirde yeşergen Rahmat. Radik Hakimyanov. Radik abi, rahmat sizga shunday motor ijro yozganligi uchun. Композиторларды құтларға қонақтар келген. Бақалы районы администрацияға башлығы орынбасары Латыпов Альберт Амирович. Рахмет етіңіз. Қадірлі достар, біз өзіміздің яратқан жыршыларыбыз, композиторларыбыз Нәфисе һәм Ризван Хакимовларның ижади кешесіне сүн буйларынан, бақалы жерінен қойнар сәлемләребезне алып келдік. Нәфисе һәм Ризванны, оларның сәхнәдәш дусларын біз һәр вакытта да бақалылар көтіп алабыз. Әлі бірнеше күн элек кенә шушындай очрашу бақалы сәхнәләрендә үтте һәм бақалының мұң сөйгән, жыр сөйгән кешеләренең күңелләрендә яқты истәлек булып калды. Ризван, Нәфисе, жырларда жырланганча сез бер-берегезгә бигрәк пар килгәнсез. Бер-берегездән илһам алып, берсеннән берсе матур һәм моңлы жырлар иҗат итәсез. Бүгенге кичәгезне котларга рөхсәт итегез. Күңелегез һәр чак шат булсын, бәхет белән тулып торсын, иҗат чишмәгез мәңге саекмасын. Уйларыгызда, йөрәгегездә тагын да матуррак җырлар тулып торсын. Бәйрәмегез белән сезне. Һәм шушы бәйрәмне котлап, бакалы тамашачылары, җыр сөючеләре бүләк җибәрде. Бу төсле телевизор, моның паспортына татарчада, башкортчада язылмаган, бу, пожалуй, заграничныйдыр. Шуларны без тапшырабыз. Кызыл таң газетінен құтлау күді хорайдар. Фәндида Харрасова, Фәнис Гараев. Шулай ук сәхнәгә 7-нче ханлы автотранспорт предприятие директоры Дәүләтшин Риф Сәетовичты сакырабыз.
Jüri ko'rsatmayman hali. Birinchi so'z xonimlarga. Bomba to'g'ri qo'rqma. Tebriklәүзне шагыйрьләр әйтмешли, яңа табадан гына төшкән, әле суынып та бетмәгән. Журналистлар теле белән әйткәндә, оператив рәвештә язылган шигырь юллар белән тәбрикләп китмәкче булабыз. Җырларыгыз безнең күңелләргә моң чишмәсе булып юл алды. Моңга сусаганнар моң эчтеләр, сагышларда янган юанды. Кышкы кичкә яз сулышы итеп, кышкы кичкә яз сулышы өреп, бар булмышны безнең биләдегез. Җырыгызның һәр сүзендә гүя леп-леп итеп тибә йөрәгегез. Әдәм баласын бит җыр яшәтә, илһам биреп шулай торыгыз. Буш хыяллар тулы вак дөньядан өстен булсын һәр чак җырыгыз. Рәхмәт. Ул түгел, мен дә каушап торам әле. Әйтәсе килгән сүзем башта җитди генә итеп әйтеп куйым әле. Нәфисә апа, Тути, Резван абый, бүгенге яшәешебездә, тормышыбызда, табыннарда сезнең моңнар, урамнарда сезнең җырлар. Бүгенге көндә яшьләребез нишләгә белмәенчә илереп урамда шыңшып йөрми, аларның телләрендә, гармон телләрендә сезнең җырлар. Сезнең иҗат кичәсе булмаган очракта да мин шулар өчен генә дә сезгә рәхмәт әйтәм. Сүзе бетте дип шатланасызмы? Сүз бетмәде. Безнең халыкта энә дә бүләк, дөя дә бүләк дигән сүз бар. Бүген мин Уфа буйлап йөрдем, энәсен таптым, дөясен табып булмады. Шуның өчен минем үзем генә исемнән түгел, шушы залда Кызылтаң журналистлары, хезмәткәрләре бик күпләр. Без бучит инде дигән күк. Безнең телевизорлар юк, шундый бер хрусталь әйберне алып килдек. Нәрсә ки әйтәсем килә минем. Нәфисә апа, Резван абый. Аллаһы бирсә, исән булып, киләчәктә исән-имин яшәп, шушы Бәллүр вазадан сезнең иҗатыгызны хөрмәт иткән, сезнең җырларыгызны яратып җырлаган тамашачылардан алар бүләк иткән чәчәкләр шиңмәсен. Шиңгәннәрен яңалары алыштырып торсын. Тагын шузаңа әйтәсе килә, буш дип уйламагыз. Моның эчендә Кызылтаң журналистларының һәм Кызылтаңны алдарып укучыларның һәрбер сезнең җырларны яратып дигәндә күз яшьләрен тамызып җырлаган, яратып башкарган, тыңлаган, шунда балавыз сыккан дигәндәй, балавызда сыкмасы әгәр ул үтеп кермәсә, аны шундый үтеп керә торган җырлар иҗат иткәнең өчен шундый тамашачыларның тулы рәхмәтен кабул итеп алыгыз. Рәхмәт сезгә. Кадерле иптәшләр, дусларыбыз, Нәфисә, Резван, миңа рөхсәт итегез, залда сезнең моңнарыгызны тыңлап утырган иптәшләрем, яратып утырган иптәшләрем исеменнән сезнең байрамыгыз белән, иҗат байрамыгыз белән котларга рөхсәт итегез. Сезгә бик зур бәхетләр теләп, сезнең юлларыгызда, иҗат юлларыгызда, тормыш юлларыгызда чәчкәләр генә үсеп торсын, кояшлар гына балкып торсын. Безнең бүләгебез дусларым исеменнән зур түгел, дүртилләрнең ярты аты сыяр дип уйлыйбыз.
Шуңа күрә сезгә бүләк итәбез холодильник, ярты атыгызны дусларыгыз белән бүлешәсез. Сез һәр вакытта да шулай үзегезнең җырларыгыз, моңнарыгыз белән безне шатландырып, яшәдегез үзегезнең узын гомерләрегез буенча. Без һәр вакытта да сезне тыңларбыз, карарбыз, сезнең белән бергә яшәрбез. Рөхсәт итегез. Тагын да тәбрикләргә. Құтлау үшін хүзді Баш Вест производство предприятия генераль директоры орынбасары, композитордардың ижатташы шағир Радик Хакимьяновқа береміз. Қадірлі Ризван, Нәфисә ханым, әйдә килегез әле. Бір янәшеп, сөйләшеп торыйк әле. Менә бүгенге кичә сезнең талантыгыз турында бик күп нәрсә әйтеп тора бит инде. Шул кадәр шыгрым зал тулы, барысы да нинди матур, җылы сүзләр әйттеләр. Сез бүген сәнгатебезнең горурлыгы булып, халкыбызның күңеленә шундый якты нурлар, бизәк бүген биреп кайтарасыз. Менә әле бик матур фикер килде. Халыкта бит инде гомер буе яшәлеп әйтелгән сүзләр бар. Теге ризык кына кешенең туйдырып яшәтә алмый. Менә шушы рухи язык булмаса, җыр-моң булмаса, кешене менә шул җыр-моң яшәтмәсә, безнең күңелләр бөтенләй сүнеп, канатларыбыз кайрылып, бу авыр заманнарда яшәүе кыен булып китәр иде. Менә шундый кыен чакларда, менә сезнең якты җырларыгыз, матур көйләрегез безнең йөрәкләребезгә барып җитә. Һәм бик көч, дәрт, илһам биреп безне чыдап бүгенге заманнарда яшәргә әйди. Менә шулай гомер буе бергәләшеп, сайрап, халкыбыз күңеленә моң җырыгызны бүләк итсәгез иде. Сезгә ныклы сәламәтлек, бәхетләр, киләчәктә дә матур-матур җырлар иҗат итәргә язсын. Әле менә бүген сәхнәдә минем дә кайбер җырларым яңгырайсак иде инде. Ризван белән без байтак иҗатташ дуслар дигәч, шуның әйтеп тә куям. Берничә җыр бергә иҗат иткәнбез. Алла бирсә, сез аны ишетерсез әле киләчәктә. Сезгә ак бәхетләр, бәләкәй генә менә безнең бүләгебез. Республика пионердар һарайынан Башкортстандың халык мәгарифе артистлыгы Нурия Әхмәтова Гөлшат Басыровнаны сәхнәгә сакырабыз. Милые чита Хакимовы, Ризван и Нафиса. Республиканский дворец пионеров и школьников рады сегодня присутствовать на вашем прекрасном, замечательном празднике. Ведь ваш творческий путь в большой мир музыки, искусства начинался в стенах нашего дворца, и мы горды этим. Моя вот маленькая дочь Индира часто задает нам вопрос. Понятно, кто такой заслуженный артист, а кто такой народный? Наверное, сегодня мы все поняли, по праву, наверное, эту супружескую милую читу можно отнести к народным. Почему? Потому что их песни любимы всем народам нашей республики. В каждом доме, на каждой улице звучат их мелодии. Разрешите мне сегодня от всей души подарить тепло наших детских сердец, пожелать им дальнейших творческих успехов. Да будет благословен тот день, когда Дюртюлинская земля на небосклоне родила таких прекрасных двух звезд. Долголетие им. Нам кажется, что лучшие песни еще ими не спеты и не сложены. Пусть будет долгая у них счастливая жизнь, и мы услышим еще не одну последнюю прекрасную песню. Спасибо. Примите
Примите от нас скромный подарок. Нәфисә һәм Ризван Хакимовларны котларга без менә Галия ханым белән Сургут шәһәреннән очып килдек. Ерак Себердән. Аны Уфа тамашачылары гына түгел, Ерак Себердә яшәүче Сургут тамашачылары да яраталар. Шуңа күрә без бүген биредә сәхнәдә рәхмәт аларга 25 февраль көнне Сургут шәһәрендә тантаналы рәвештә мәчет ачыла. Алар көз көне килгәч, шул мәчет фондына да концерт куйганнар иде. Рәхмәт сезгә Нәфисә һәм Ризван. Соңгы елларда иҗат кичәләре бик матурлап үткәрелә башлады. Талантларны зурлыйлар, котлыйлар, үстерәләр. Ә менә шушы талантларны кемнәр тудырган соң? Кемнәр үстергән, кеше иткән, дөньяга чыгарган? Әлбиттә, әниләр. Хөрмәтле тамашачылар, бүген сезнең арагызда Нәфисәнең дә, Ризванның да әниләре һәм туганнары утыра. Нәфисәнең әнисе хөрмәтле Разия апа. Мөхәммәд агай киләлмәгән. Алар 5 бала үстерәләр. Һәм һәммәсендә зур хәреф белән әйтерлек кеше, зур хәреф белән әйтерлек кеше итеп үстереп, үз юлларына озаталар. Бүгенгесе көнне аларның 5 баласы да әниләренә, әтиләренә тик шатлык кына китереп яшиләр. Ризванның әнисе хөрмәтле Наҗия апа. Наҗия апа 7 баланы ялгыз үстерә. Тормыш юлдашы бик иртә җәтим итеп китә бу дөньядан. Күпме йокысыз төннәр. Аларны ашатырга, аларны киендерергә, аларны тәрбияләргә кирәк. 7 баланың 6-сы малай, соңгы бәләкәйсе генә кыз. Шулай булгач, җыештырганда малайлар, Наҗия апа өлгерәлмәгән вакытта ашарга пешергәндә малайлар, кер юганда малайлар иде. Хөрмәтле әниләр, Разия апа, Наҗия апа, бүген сезнең балаларыгызның бәйрәме икән, ул сезнең дә байрамыгыз. Бүген сезнең балалар иҗат иткән Әнкәйләр фатихасы дигән җырны мин сезгә җырлап ишеттерәсем килә. Шишкәләрдәй назлап безне Газизәнкә үстергән, шал төшмәгән елларга апа калыма кидергән. Әнкәйләрнең уйдырлары безнең ярмакчы, юлга чыкма әнкәйләрдән фатихалар калмыйча. Әнкәйләрнең уйдырлары безнең ярмакчы, юлга чыкма
Hürmetli Naciye apa bilen Razia apaga Rizvanның ике кызы чәчәк бәйләмнәре тапшырды дуслар. Рәхмәт сезгә Наҗия апа, рәхмәт сезгә Разия апа, шундый балалар үстергәнегез өчен. Рәхәтләрен күреп яшәргә язсын. Рәхмәт. Йырмың кисәһенең бидәге ул Брай яктарының фәдисе. Нәфисә һәм Ризван моңдарында Фәдистің дә йөрәк һагышы. Композиторларның йырдарын дәвам итә Фәдис Ганиев. Yaşaydım tuğan yaklarıma var buranın hatta sağınım
Masa benim kazanmalar dostlar. Tanış. Әлі тыңлаған жыры құрман достар, сіздің баршаңызға да бик якын таныш жырларыбыздың бірісі еді. Ризван Абихакимовның ең тәу ижад еткен жырларының бірісі. Туймазда ижад етуші шағирабыз Әлфира Бикметова шиғырына yazған «Бик еш қойтам» деген жырын тыңлап өттіңіз. Алдағы жырыбызға келгенде шулай ук сізге таныш жырларыбыздың бірісі достар. Бұл жырға келгенде шуны ғана айтып өтәсім келе. Енді бик көп сөздер сөйлеп тұрасы келмей, Ризван абыйға енді сөздерін баршасы да айттылар деген сымақ. Шуңа көре бұл жырға келгенде шуны ғана айтам. Бұл жыр біздің ең бірінші Ризван Абый Хакимов белән танышканда шушы жырын күрсәткән иде. Бұл була инде 89 ел. Бик күп жырларын күрсәткәннән соң минем институттан, яңа гына институт артынан келіп, шушы филармония сахнасында беренче аяк басып эшли башлаган еллар иде. Шушы 89 елның күзендә Ризван абыйның танышу кичәсе сымак инде иҗат шушында юк иҗат кичәсе үткәрелгән иде. Менә шу бик күп жырларын күрсәткәннән соң ул күрсәтте. Фәдис, менә бу минем иң беренче язган жырым иде. Шуны тыңлап кара әле. Ул әйбәт жыр түгел инде. Кәнишне дип җибәрде. Әмма ләкин тыңлап кара әле, менә шушы жыр иде. Сине кызык өчен генә күрсәтәм дип. Бу жыр миңа бик охшады дуслар. Шушы жырын алып без аның иң беренче тапкыр шунда мин аны башкардым. Шушы филармония залында, шушы ук сәхнәдә. Аннары соң инде сезнең күңелләрегезгә ул бик охшап китте ахрысы. Яратып тыңлый башладыгыз. Хатлар буенча, сораулар буенча шушы жырларны сорап яздыгыз, тыңладыгыз дуслар. Рәхмәт. Иң зур олы рәхмәтләрне әйтәсе килә шушы бүгенге концертта барысы бүтән яңгыраган шушы бигрәк матур, бигрәк моңлы, дәртле дә моңлы да жырларның авторлары Ризван һәм Нәфисә Хакимоваларга. Аларга рәхмәт шушы жырларын язганнар өчен. Аларга рәхмәт безне күп җырчыларны үзләренең жырлары белән олы сәхнәгә, сезнең белән хөрмәт дуслар, күп тамашачы белән безне таныштырганнар өчен аларга олы рәхмәтләребезне әйтәсебез килә. Һәм дә ки инде алдагы тормышларында таза исән булсыннар, озын гомер теләмибез. Ходайдан күпме гомерләре бар, шунысын таза исәнлек белән балаларының, оныкларының киләчәктә рәхәтләрен күреп, шулай ук яңадан да яңа бигрәк тә моңлы, дәртле шулай ук җырлар иҗат итүләрен теләп каласыбыз килә. Рәхмәт аларга. Алдагы җырыбыз шушы иң беренче Ризван Хакимов белән безне таныштырган җыр. Ризван абыйның 76 елда ук үзенең иң беренче шушы хисләрен шушы җырга салып язган, ул үз шигыренә язган җыры «Елама, ярсыма».
barısına Safiydi ölmedi Sinüzün gayipsiz gönüllerim Yılama yarısıma Sinüzün gayipli barısına Yılama yarısıma Sinüzün gayipli barısına Bulutlar daralır Işanış kıskartır aranı Yılama yarısıma Yılmayıp girirken barışıma Yılama yarısıma Yılmayıp girirken barışıma Yılama yarısıma Yılmayıp girirken barışıma Yılama yarısıma Yılama yarısıma Мен yardım ettiğim muzikantımız Ayrat Selimgereyev. Rahmet dostlar, hürmetli dostlar. Rizvan abiyning көңілді жырларының да бірісін тәқдим етесібіз, жырлап өтесібіз. Келесі жолы сізге таны жырларымыздың бірісі фронтовик шағирыбыз, қызғанышқа қарсы енді мәрхүм шағирыбыз Яқұп аға Құлмый шиғырына yazған жыры, hürmetli dostlar. Yılmay әлі бәрігіне. Şişke kuzin oşo, senden nanos tekligine. Oy yaşıksa şişke kuzin oşo, senden nanos tekligine. Kungili kuriken, bir aşılsan iriken yılmay ele, irken birgine, yılmay birgine. Kungili kuriken, bir aşılsan iriken yılmay ele, irken birgine. Olğan ayday qarratını yoxdur, yaşlıq məxəbət sindirməy. Olğan ayday qarratını yoxdur, yaşlıq məxəbət sindirməy. Bu kirpigindən nurlar qıyıb yılmay ələ, irkən bir günə, yılmay bir günə. Bu kirpigindən nurlar qıyıb yılmay ələ, irkən bir günə. Raklarımda tibredir, çerşi sandıqaşım seni geney. Raklarımda tibredir, çerşi sandıqaşım seni geney. Gözlerime tuturup bağırada seni yılmay ele, irken bir güne, yılmay bir güne. Gözlerime tuturup bağırada seni yılmay ele, irken bir güne.
birgine, yılmay birgine. Gözlerime tuturup arada seni yılmay ele. İrken birgine, yılmay birgine. Yılmay birgine, yılmay birgine. Yılmay, yılmay birgine. Yılmay. Рәхмәт, достар. Йыр моңга һоклануы Ризвандың мәктәп йылдарында ук башланды. Авыл клубында һәм мәктәптә узгарылган бер генә концертта Ризвандан башка узмай ине. Тик уның ни өчендер без баян моңдарына уга кушылып йырларга, биергә тырышмай инек, чөнки Ризван безгә караганда яшьрәк ине һәм без уны баласага әйтә инек. Эх, Ризван туганым, шул вакытта ук беленгән булһа, һинең шундай зур композитор булып китерең. Әлбиттә, тик һинең баян моңдарыңа гына кушылып йырлаган һәм биегән булыр инек. Буныһы аз гына шаяру, дуслар. Ризвандың иҗады мөхәббәттән башлана. Буны әле Фәдис әйтеп киткән, илама, ярһыма, хүҙҙәрен дә үҙе яҙған, беренсе ҡәләм тибрәтеп ҡараған йыры. Шунан Нәфисә тигән йыры. Ул вакытта безнең авылда яратып йырланылды. Ризван үзенең беренсе иҗатын олы композитор Әкрәм агай Даутовка күрһәтеп карай. Һәм Әкрәм агай егеттә ниндәйдер өмет күрә. Һәм Нәфисәгә булган мөхәббәтен дә белгәс, Нәфисә дигән шигырь язып бирә. Ә Ризван уга икенче көндә үк йыр язып килтерә. Шулай итеп, олы композитордан фатиха алып, Ризван иҗат итә башлай. Уларның мөхәббәтләре уртак иҗатка әверелеп, бына нисә елдар инде үсеп килә. Үкһеҙҙәргә йылы бирһен минең йырым. Дуҫ һәм иптәш булһын яңғыҙҙарға. Ҡанатһыҙға ҡанат ҡуйһын минең йырым. Ғашиҡтарҙы алып менһен йондоҙҙарға ти композитор Ризван Хакимов. Кояш кебек нурлы, сандуғаштай жырлы, изгелекләр тулы күңелем. Бирші миңә тормыш, мин үтенәм язмыш, тик сорамыйм аның җиңелен. Айырмашы язмыш айырма, очар канатларны кайырма. Бер-беребез өчен туган бар, тик бәхеткә генә алым бар. Айырмашы язмыш айырма, очар канатларны кайырма. Бер-беребез өчен туган бар, тик бәхеткә генә алым бар. Nazlı tatlı yarım, üstüne din barım, iksin gene aşar kanatım. Suyup suyup suyup, min bəxtli deyip, yaşar için seni yarattım. Ayırmaşı yazmış ayırma, aşar kanatlarını ayırma. Bir-birimiz için tuğan var, tик бәхеткә генә алым бар. Айырмашы язмыш айырма, очар канатларны кайырма. Бер-беребез өчен туган бар, тик бәхеткә генә алым бар. Айырмашы
yazmış. Benim için bәхет түгел алтын тәхет, ул туганнар газиз балалар. Туганнарым белән дус ишләрем бергә тормыш арбасында барулар. Аермашы язмыш аерма, очар канатларны каерма. Бер-беребез өчен туган бар, тик бәхеткә генә алып бар. Аермашы язмыш аерма, очар канатларны каерма. Бер-беребез өчен туган бар, тик бәхеткә генә алып бар. Тик бәхеткә генә алып бар, тик бәхеткә генә алып бар. Ayırmaşı yazmış, ayırma. Зур рахмат, кадерле достар, кадерле туганнар, якташлар. Әле сез Әнвария Ибәтовыз сүзләренә язылган яңа җырымны тыңлап үттегез. Аермашы язмыш дип аталды. Таңда өзелгән чәчкәләр пьесасына язылган бер җырымны башкарып үтәм. Кичер мине. Кичер мине әгәр күзләремдә сөю чаткылары күрмәсәң, шиңи торган нәфис чәчкәләрдән синең өчен таҗлар үрмәсәң. Кичер мине әгәр өметләнеп көткән чакларыңда килмәсәм, сөюеңнең сүнмәс кояш кебек кайнар икәнлеген сизмәсәм. Кичер мине әгәр өметләнеп көткән чакларыңда килмәсәм, сөюеңнең сүнмәс кояш кебек кайнар икәнлеген сизмәсәм. Ашык азапларың алдында мин шиксез гаеплемен аңлайман. Кичер мине ләкин йөрәгемә аера алмыйман. Кичер мине әгәр өметләнеп көткән чакларымда килмәсәм, сөюеңнең сүнмәс кояш кебек кайнар икәнлеген сизмәсәм.
Kişermine eğer ümitlenip Kırdıkan şaklarına bilmesen Suyuğunun sünmez yaş kırıp Kaynar ikenligin sizilmesen Kişermine eğer ümitlenip Kırdıkan şaklarında bilmesen Suyuğunun sünmez yaş kırıp Kaynar ikenligin sizilmesen Kaynar ikenligin sizilmesen Kaynar ikenligin sizilmesen Kişer mene Kişer Зор рахмат. Ижады достым Валид Илимбатов сөздеріне жазылған бір жырымны башқарып өтем. Уф, сағындым еркем. Әллә келер yollarımı Akarlar kapladı mı? Әллә көңілің бұрамдай Ярсыған шақларыма Йөрәгімдә дауыл қалды Әтішта боран өткен Көттім зарып көтем Уф, сағындым еркем Йөрәгімдә дауыл қалды Әтішта боран өткен Көттім зарып көтем Sağıldım erken Әллә сенің нейсің екен Нишік сағынғаныма Әллә ел шатында Аптырашта қалдыма Йөрәгімдә дауыл қалды Әтішта боран өткен Көттім зарып көтем Sağıldım erken Әллә қалдыңмы адашып Yazmışım yıllarında Әллә ятмарым мұңыма Йөрәгім қоларында Йөрәгімдә дауыл қалды Әтішта боран өткен Көттім зарып кетем Уф, сағылдым еркем Йөрәгімдә дауыл қалды Әтішта боран өткен Көттім зарып кетем Уф, сағылдым еркем Көттім зарып кетем Уф, сағылдым еркем Уф, сағылдым еркем Sağıldım erken Афган соғышы ветерандарына бағыштап жазылған бір жырымны башқарып өтем. Аның сөздерін яқташым Илдар Шарипов yazған еді. Түштеріме әкірі Кандагар. Залда отырған барлық Афган соғышы ветерандарына бағыштаймыз.
Тыныш бітіп енді yıllar өткен Әлі қаман сызлы яралар Сүйгенлерін көте туғры қызлар Әуылларын көте аналар Үсті өткен желі язмышларны Өтті қалды яралар Düşlerine kırra kahar soğar Düşlerine kırra kandagar Isıfkan jili yazmışlarını Ötü kaldı yaralar Düşlerine kırra kahar soğar Düşlerine kırra kandagar Әлі бізге бар 19 яш Тышта матур, тышта ямны яз Құрғаш яңырлары яуып өте Көкәрсін көклер шоқ аяз Үсі атқан желі язмышларны Өтті қалды яралар Düşlerime kırra kahar soğar Düşlerime kırra kandagar Сүйгенлерін көте туғры қызлар Әуылларын көте аналар Үсті атқан желі язмышларны Өтті қалды яралар Düşlerime kırra kahar soğar Düşlerime kırra kandagar Üstü atkan jili yazmışlarını Ötü kaldı yaralar Düşlerime kırra kahar soğar Düşlerime kırra kandagar Düşlerime kırra kandagar Düşlerime kırra kandagar Düşlerime kırra kandagar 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 Edebiyat dünyasına Şeyhzada Babişti, Ziya Mansur, Bedruş Mukamay, Nazar Necmidi, Башқұрт театры дүнияғына сәхнә йындыды Фидан Ғафаровты, Ермың дүнияғына ерсы композитор Мүфтәдин Ғиляжевті, һәм башқа бик күп күренекле кешеләрде бүләк иткән, йырларда йырланган дүрт тиле ягы. Данлы Агыйдел Хандугасы үҙенең моңдарын уларға шулай бик юмарт өләшкәнме? Әллә саф шишмәләр сылтырауы уларға илһам биргәнме? Әллә зифа буйлы кайындардың йомшак елдә акрын гына серләшү уларға бетмәс дәрт өстәгәнме? Нәфисә һәм Ризван Хакимовтар туган яктарынан илһам алып, бына нисә елдар инде халкым күңелен дәртләндерерлек, илһамландырырлык, республикам йыр һөйүсләрен дәртләндерерлек йырдар иҗат итеп киләләр. Сәхнәлә композитордар Ризван һәм Нәфисә Хакимовалар.
келешек күтмәдім білем бит көрем бит сезем бит сен мұндай келешек күтмәдім ренжіме қадірлім ақырысы мен сені бақытлы етмәдім ренжіме қадірлім ақырысы мен сені бақытлы етмәдім білем бит көрем бит сезем бит қиялым шегені илтмәдім білем бит көрем бит сезем бит қиялым шегені илтмәдім ренжіме қадірлім ренжіме мен сені бақытлы етмәдім ренжіме қадірлім ақырысы мен сені бақытлы етмәдім білесің көресің сезесің менің де қиялның шиклерін білесің көресің сезесің менің де қиялның шиклерін ыңғына қадірлім түзәсің сен мені бақытсыз етмәдің тыңғына қадірлім түзәсің сен мені бақытсыз етмәдің тыңғына қадірлім түзәсің сен мені бақытсыз етмәдің сен мені бақытсыз етмәдің сен мені бақытсыз етмәдің Зор рахмат қадірлі достар. Қадірлі туғандар, қадірлі яқташлар, ауылдашлар. Рахмат сізге келгеніңіз үшін, біздің ижатымызды шулай зорлап келгеніңіз үшін, бөләкләріңіз үшін. Әлі біздің языласы жырлар олда деп сізді шандырасы келе. Зор рахмат. Йөрәгебездән чыккан җырларыбыз бүгенге авыр чорларда сезне дөнья мәшәкатьләрегездән оныттырып, аз гына булса да сафландырса, илһамландырса, сезгә рух язык бирсә, без бүген бик бәхетле булыр идек. Рәхмәт сезгә. Зур рахмат. Хөрмәтле җыр моң сөючеләр, сезнең барыгызга да исәнлек, саулык теләп, гаилә бәхетләре теләп,
Рамил Шурагов сүзләренә язылган җырыбызны башкарып китәбез. Тыңлагыз, сезнең өчен и Ходай исәнлек бирсен. Кешегә гомерләр бирелә, мең түгел бары тик бер генә. Улымнан төшермәм мин сине, җаныем төшермәм гомергә. Мин сине ташламам мәңгегә, мәңгегә. Шулаша язмышлар улына, ташламам бер качан, бер кайда, бер кемгә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. Ташламам бер качан, бер кайда, бер кемгә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. Bizüte oturmuş yazları, evalda salgını parları. Min seni şütmem, tuğdırmam, canayım unutma min barım. Min seni taşamam, мәңгегә, мәңгегә. Шулаша язмышлар улына, ташламам бер качан, бер кайда, бер кемгә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. Bir biten sindəmin, qayğıda, şadlıqda, gül orta. Yürekler məngigə eylənگən, müxəbbət məngilik bağışmaq. Min sənə taşlamam, məngigə, məngigə. Şulaşa yazmışlar ulına, taşlamam bir paşam, bir kayda, bir kemgə. И Ходай исәнлек бирсен безгә. Бәхетле булырга килгәнбез бу җиргә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. И Ходай исәнлек бирсен безгә. Эй, Ходай! Satsız gel sayağa Ütməsin ömür İstəm biz yaşayırız biz Allah'a şükür İstəm biz yaşayırız biz Allah'a şükür
Şadlık bilen, gayrı bilen bu ömür öter. Biz birge şunsı şadlık olmağa şükür. Biz birge şunsı şadlık olmağa şükür. Vallahi soyrarız biz ütken çağını. İstem biz bizi jarlayız biz Allah'a şükür. İstem biz bizi jarlayız biz Allah'a şükür. İstem biz bizi jarlayız biz Allah'a şükür. İstem biz yaşayız biz Allah'a şükür. Allah'a şükür. Allah'a şükür. Kadirli dostlar, buna Nefise bilen Rizvan'dın 20 kisehi odağına ala kilip yetti. Lakin ol davam etir, hatırda kalgan yırdarda, dostluk, tuğanlık hislerinde davam etir. Bugünkü kisenin hujaları, yaratkan kompozitorlarıgız Nefise hem Rizvan Hakimovlar. Kisenin sponsorları Salavat Havutqızlar kombinatı, Neftekamsk Udbuşatqız maşinalar zavodu, Öfü qalahının Kirov rayonu administrasiyası. Buna oşu sponsorlardı tapıp, material yaktan uyuşturusu prodüser Adip Timirgaliyev. Hürmetli dostlar, tuğandar, rahmet sizge. Bizden dostlarımızın icadın yaratıp, kilgenigiz için, şatlıklarımızı ortaklaşkanıgız için. Sizden ödegizgele yarlı, munglu, matur turmuş dileybiz. Kilehi sıraşkanğa teklim.